Тапшыруыбызның беренче кытлау сәламен без хөрмәтле якташыбыз Ягудина Гүзәл Равил кызына багышларбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Рамил, кызы Амина, улы Муся, әнисе Мәрьям апа, әтисе Равил абый, кайнанасы Адилә апа ихластан кытлыйлар. Безнең яраткан кызыбыз 1982 елның 4 июнендә дөньяга туды. Гаиләбездә беренче гүзәл чәчкәбез тууына без шул кадәр бәхетле идек, дип язалар Гүзәлнең әти-әнисе. Артыннан соң туган энесе Рамилга ул бик кайгыртучан, игътибарлы бала булып үсеп, кичкенәдән үк аны үз янында ияртеп йөреп, бергәләп тату үстеләр. Балачактан ук ул бик тырыш иде. Үзем көн сайын эшләгәнгә, өй буенча бөтен эшне аның өстендә булды, ди Мәрьям апа. Барлык күршеләр дә аның нинди матур хуҗабикә булуына гаҗәпләнә иделәр. Бары 9нчы сыйныфта укыганда гына алар булачак тормыш иптәше Рамил белән очраштылар. Шул көннән бирле мин бу матур һәм уңган кызны үземнеке гомерлеккә булыр дип хыялландым, дип дәвам итә хатны Рамил. 2001 елны без гаилә кырдык. Мәхәббәт җимешебез булган, нәселебез дәвамчысы улыбыз Мусабыз туды. 2003 елда кызыбыз Амина дөньяга килде. Мин яраткан хатынымны бик кадерләп яшим һәм аңа 1000 рәхмәтле булуымны да белдерәм. Безгә килгәндә, әти-әниебез үрнәк көзгебез безнең. Шундый әти-әниебез бар булуы белән без бик горурланабыз һәм шатланып яшибез, дип язалар Муса һәм Амина. Кадерле әниебез, син иң зур рәхмәткә лаек. Без сиңа бик күп җылылык һәм уңайлылык биргән искиткеч гаилә булдырганың өчен зур рәхмәт әйтергә телибез. Аеруча рәхмәт сиңа мәхәббәт өчен. Без моны бик югары бәялибез һәм бәхетле, сәламәт булуыңны телибез. Бу көнне без чын күңелдән ныклы саулык, сабырлык, бәхет, озын гомер һәм шиксез шатлыклар телибез. Без һәр вакыт синең матур елмаюыңны күрер өчен һәм безнең белән горурлану өчен барысын да эшләячәкбез. Кадерле киленем, мин дә кытлау сүзләрен дәвам итеп, киленемнән бик уңдым дип әйтәсем килә. Чөнки син минем улымны бәхетле итә алган кеше. Миңа да бары хөрмәт белән генә карап, менә инде 19 ел бергә, бер авыздан булып, бик тату яшәп киләбез. Алда да шулай сау исән генә булып, пар канатларыгыз кайрылмыйча, балаларыгызны башлы күзле итеп, оныклар күрү бәхетенә ирешеп яшәргә язсын. Сау булыгыз, иминлектә яшәгез. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшәм мәңге. Сөю хисен бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Иң кадерле газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тиез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур уссын әнкәебез әбекәем. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын. Күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Гүзәл Равиловна, матур туган көнегез котлы булсын. Алда да бәхет шатлыкка төренеп, якыннарыгыз янәшәсендә яшәгез. Хәзерге җырны алар сезнең хөрмәткә юллыйлар. Kütüplerle alasın, şatlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ululekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxetli kileşekler. Tuğan gün ululekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxetli kileşekler. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләк.
tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar tug'an kun u bo'laklar ham qanotli tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar Şadlanıp yaşa alla, yaşanda yaşna alla Jırlab beyip ko'ngil oshib, ko'ngilning shunday malla Tug'an kun u bo'laklar, ham qanotli tilaklar Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar Tug'an kun u bo'laklar, ham qanotli tilaklar Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar Торт! Kütüplerle ağlasın, şoplanıplar ağlasın Tilaklarning bayramin, tug'an kunning bayramin Tug'an kun u bo'laklar, ham qanotli tilaklar Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar Tug'an kun u bo'laklar, ham qanotli tilaklar Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar